Dostlar, insanlarımızsız, sağlarmısınız? Selam sizge Россия телеканалından. Benim артымda onun logotipi. Келдім мен бүгін Мясников тапшыруына озғанында болғаны демет Малышевда. Міне қазір шағыштыру үшін сіз енді белгілі менің шағыштырғанын яратмайсыз. Исия Бәдірдинова белән һәм шулай Зәйнәп белән шағыштырғаны, ләкин бу тапшырудағы шағыштыру беленер өчен ничегрәк эшләнә, теге һәм бу тапшыру һәм кайсы тапшыру менән күбрәк ошый. Сүзне гадәттәгечә көнемнең ничек башлануыннан башлыйм. Башлады сыманрак килеп чыкты бу җөмлә. Хәерле исәннәрмесез? Вакыт 6 сәгать 45 минут. Татарлар ничек дип әйтә, 7 туларга 15 минуттан диләр әле. Менә шуның белән проблема ничек дөрес әйтергә вакыт ягыннан. Менә шулай итеп җыендым Малышевга дип әйтәсем, уже шул кадәр тел күнеккә Малышев сүзен әйтергә. Yok, Malышевга түгел, бүген барабыз Мясниковка. Үзем белән бер букча ризык алдым. 2 мандарин, 2 алма, энергетик эчемлек, ипи, 4 йомырка, сыр, протеин печенье белән батончик. Иртә таңнан Мәскәү урамнары чагыштырмача буш. Метрода да халык күп түгел, чөнки час пик вакыты җитмәгән әле. Килдем метрога утырып, пересадка белән ахыр чиктә килеп җиттем Белорусская дигән метро станциясына. Менә эскалаторда менә барам, 7:30-га дигәннәр иде, хәзер 7 сәгать 17 минут. Монда тезеп бастырдылар. Безне 150 кешедер. Башта халыкны төшерә башлаган иде, аннан соң халык канагатсызлык белдерә башлады. Нишләп безне төшерәсез, не имеете права, тегеләй булай дип, шуңа күрә хәзер телефонны күтәрмичә генә төшерәм. Халыкның нервысына тимәс өчен. Кеше бик күп әйме, бер 150 кеше микән. Шуның, белмәйм, чама белән 170 кешене сайлап алалар дигәннәр иде. Бер хатын кыз башта бер крок әйләнеп чыкты, кешеләрне сайлап алды. Минем янымнан үтеп китте. То есть беренче үтеп сайламады. Аннан соң икенче барганда ул әйтә: "Миңа килде дә, сез теге озаклап эшләргә әзерме?" ди. Монда төнге 9-га кадәр, 10-га кадәр эшлисе була ялгышмасам. Вот, и шуңа күрә мин әйтәм, әйе, әзер, һәм миңа сайлап алды, һәм менә мондый кагаз бирде. Бу үзенә күрә пропуск, хранить до конца мероприятия дигән. Менә ул атаклы «О самом главном» тапшыруының студиясы. Башта төшерделәр яңа ел чыгарылышын. Кыш бабайда башка хикмәтләр дә булды. Бәйрәм чыгарылышыннан гадәти тапшыруга күчтек. Мисал өчен Малышевда тапшыруына башыннан ахырына кадәр тулысынча яздыралар. Мясниковта исә башкача. Монда рубрикалар төшерәләр. Әйтик, залдагы тамашачылар уйнап бүләк тотырган сәхифә, имеш-мимешләр турындагысы да бар. Аларны һәр кайсын 6 шарны төшерделәр. Шуларны һәр кайсын аерым тулайым тапшыруга кертәчәкләр. Башка рубрикаларны да аерым башка көнне яздырачаклар. Аңлата алдым микән? Тип аерма шунда. Малышев бөтен тапшыруны үз кулында тота. Ул хәтта кем нәрсә әйтергә әйткәнен, нинди сүрә чыкканын ул әйтәм, менә авторитарный дигән шундый бар режим правления һәм демократия дигән, автократ һәм демократ ялгышмасам, менә әйтик, Малышевның тапшыруында менә ул бөтен нәрсәгә хуҗа булса һәм бөтен нәрсәне ничек шулайдыр контрольдә тота. Мясниковта исә алай түгел. Ул килә площадкага. Юк, менә тагын әйтергә кирәк, менә тапшыруны яздыра башлар алдыннан Малышев бөтен группаны җыя, һәм алар берәм санап чыгалар, кем нәрсә эшли, кем кайчан нәрсә әйтә. Монда исә аңлавымча Мясников уже әзергә килә. Нәрсә эшләргә кирәклеген ялгышмас аңлавымча ул алдан белми һәм төртелә туктала яздыралар. Менә демократияның плюсы һәм минуслары менә шундый. Малышевда әйтәм бит, алар менә ничек тапшыруның башыннан яздыра башлыйлар, менә мотор дип әйтәләр, һәм шул яздырыла ахырга чаклы туктамыйча. Монда әйтәм, Мясниковта теге төртелә шулай ук бик ялкыта. Берничә көн элек Зәйнәп Фәрхәдинованың концертына баруым турындагы репортаж бик зур шау-шу тудырды. ВКонтактеда да, Ютубта да. Мин барлык күргән кадәрен күрдем комментарийларның. Билгеле, һәр кеше белән анда сүз куертып тормадым. Чөнки мин бары тик дәлилләр китерелгән комментарийларга гына ихтирам һәм хөрмәт белән карыйм. Башка кешеләргә бик зур рәхмәт, вакыт табып, мөмкинлек табып язганыгыз өчен. Инде әйләнеп кайтыйк Зәйнәп белән Илсөянең концертларына. Минем аларның башкару осталыгын чагыштыру максаты куелмады һәм гомумән мин аларны чагыштырмадым. Бары тик сүзем кагылды, аларның
бу тамашаны ни рәвешле оештыруларына. Менә мин яшь кеше буларак, мин шоу күреп үскән буын. Шуңа күрә миңа ул шоу ихтыяҗ кебек. Ә менә комментарий язучыларның күбесе, алар Зәйнәпне белә яшь чагыннан ул вакытта бернинди шоулар булмаган, шуңа күрә аларга шоу кирәк тә түгел. Менә аларга теләсә кайсы кешегә яшьлектәге вакыйгаларны, чорларны, яшьлеген сагыну хас. Бу ностальгия дип атала. Шуңа күрә алар Зәйнәпне теге вакытта ничек кабул иткән, хәзерге вакытта да аларга яшьлегенә кайту һәм Зәйнәпне шул килеш кабул итү тансык. Ә миңа нәкъ менә Илсөя Бәдретдиновның шоу оештыруы якынрак. Ул җырлый да белә. Менә шундыйрак ахмаграк комментарийлар булды. Менә торып бастырасы иде Илсөяне һәм Гөлҗамалны җырлатырга. Кем әйтте Илсөя Бәдретдинова Гөлҗамалны башкарырга тиеш дип? Алло, кайда монда логика? Мин гомумән сезнең логикагызны аңламыйм. Һәм гомумән төрле кешенең логикасы төрлечә бит җәмәгать. Менә синең логикаң шундый булырга тиеш, синең шундый булырга тиеш дип әйтергә дә ярамый. Һәркемнең үз дөньяга карашы, белеме, тәҗрибәсе һәм башкасы. Инде әйләнеп кайдык Малышев белән Мясниковка. Менә Малышев ул чын мәгънәсендә шоу ясый белә. Менә миңа аның профессионал буларак эш тәҗрибәсе күбрәк ошый. Менә анда терминнар күп. Мясниковта исә терминнар юк күп түгел, ләкин менә ул килә дә урысча әйтмешле поток сознания нәрсәләр сөйли, мыгыр, бер тондарак, менә югары куертларындагы лекторлар шикелле. Малышев менә басым ясап әйтәм, менә шулай, тегеләй, булай, билгеләнгән терминнар күп. Мясниковта бөтен нәрсә тормышчан. Менә үзенең тормышындагы вакыйгаларны сөйли, аңа бераз сорап бирәләр икән, мәсәлән, тамакны тоз һәм сода белән чайкатырга ярыймы, юкмы дип. Ул, ярый да шикелле, ярамый да шикелле. Менә мин яшь чагымда шулай эшләдем. Конкретика юк. Менә Малышев әйтәм бит, менә аның съемкаларында да бер табиб сөйли башлаган нәрсәдер. Малышев әйтә, туктагыз, әйдәгез менә пунктлар сөйләгез. Беренче чиратта ни эшлибез, икенче чиратта, өченче чиратта. Җәмәгать, бу чиратта да мин кем хаклы, кем хаксыз дип әйтергә бернинди минем шулай хакым юк. Менә миңа мәсәлән Малышевның шул рәвешле шоу ошый. Чөнки мин үзем дә шулай төгәл пунктлап эшли торган һәм максат куя торган кеше. Кирдем столовыйга ашарга. Үзем белән алуын алдым, иртәнлек күрсәттем, менә ул бик сухомятка иде. Монда якында гына столовый бар икән, мин аны белмәгән идем. Менә шуңа күрә кирип алдым, ашыймы, харчы алдым плов с курицей һәм алдым чәй. Бу барлыгы миңа төште 330 сумга. Хәтерлисезме, мин менә әлеге дә баягы чагыштыру булып чыга. Бөтен нәрсә чагыштыруда белмәй җәмәгать. Мин менә алдан әйтәм, Малышевның һәм Мясниковның да профессиональ якларына бәя бирмим. Алар икесе дә бөек табиблар. Бары тик шушы тапшыруларның ничек оештырылуы мине кызыксындыра һәм шуңа күрә мин чагыштырып әйтәм. Менә андагы кафетерийда мәсәлән, мин 340 сумга төште бер слойка, бер сочник һәм кофе. Кофесі гына да 200 тәңгә тора иде. Монда исә менә чәй берне алдым 330 сумга. Әле тәмен белмим, хәзер тәмен карыйбыз. Безгә ни бары бирелде 20 минут обедка. Менә күз алдына китерәсез, ничә сәгать тотып 20 минут кына күп кеше тәрәзә төбенә басып үзе белән нәрсә алып килде. Шуны ашыймын. Мин менә барыбер кайнар ризыкны ашарга теләп столовыйга кердем. Менә хәзер сәгать 13 сәгать 58 минут, 14 сәгать 05 минутта чыгып алабыз диделәр гардероб яныннан. Шуңа күрә минем 7 минут вакыт бар шушыны тиз генә ашарга. Тоже нормаль әйбер түгел бит инде, әйме. Җитмәсә анда бит пенсионерлар күп. Алар мәсәлән бер кая чыгып керсә, алар һәрхәле үз алып килгән әйберне ашый, нәрсә ул сухомят. Олылар өчен, аларның организмы өчен бик зыянлыдыр бит инде, көне буе ашамыйча торып һәм ахырдан сухомят белән канәгатьләнү. Гафу итегез. Бу ашау түгел, бу тыгыну булды. Чөнки бөтен ризыкны хап тиз генә тик аш казанына кертәсең дә битте китте. Безне бит метрога җиделәр 7 сәгать 30 минутка. Ахыр чиктә безнең съемка башланды. 11 сәгать 30 минутта, ягъни 4 сәгать үтте. 9 сәгать 30 минутта, ягъни 10 яртыда студиягә алып керделәр. Ягъни студиягә алып кергәннән соң һәм башлаганнан соң 2 сәгать үтте. Менә хәзер безгә әйтләр 4 сәгать 2 сәгать 14:05-тә 5 минутта килергә. Прям вакытына килергә. Менә хәзер карарбыз 14 сәгать 05 минутта алып кереп ничәдә башларлар. Ансын да хәбәр итәрмен.
Дөрестән дә 3-5 минутта мин килдем гардеробка һәм нәкъ менә төгәл секунды вакыты белән чыгып алдылар. Һәм озакка сузмыйча бер 10-15 минуттан запись дөрестән дә башланды. Җәмәгать беләсезме, ашау мәсьәләсендә монда бик четерекле. Мәсәлән, без бүген менә 13 сәгать булдык съемкада һәм бер тапкыр булды обед. Мин әйткәнемчә 20 минут, әйме? И менә шул 20 минутында син әле әгәр син столовыйга чыгып керәсең икән, димәк син киемеңне алырга, аннан соң кергәндә вакытны шулай сарыф итәргә кирәк. То есть ашауга бер 10 минут тотыла. Бүтән ашарга сезгә 1 минут та бирмиләр. Мин кичке 7дә минем уже шикәрем төште, күзалларым караңгыланаймы и мин әйтәм, безне өчен җаваплы булган бер Ани исемле кызга, мен әйтәм, минем уже ашасы килә, мен әйтәм, күзалларым томаланды, мен әйтәм, уже акчасы да ни дә кирәк, түгел, мен әйтәм, либо хәзер мин китәм, либо мин әйтәм, әле бер гардеробта алып килгән ризыгыңны бирмиләр. Рөхсәт алырга кирәк шушы Аня аркылы. Аня тагын кемгәдер кемнәндер рөхсәт алырга тиеш. Әгәр дә менә шушы фәлән кешедән рөхсәт алынса гына сезгә гардеробтан перекусны бирәләр. Күз алдына китерәсезме? Нинди үзеңнең алып килгән әйбереңне ашый алмыйсың. Мин теге шикәрем төште дигәч, Аня шакката, ничек сез алайса съемкаларга йөрисез ди. Мин әйтәм, мин вообще-то белмәдем, что у меня шушындый тәләпләр кадгы. Менә Малышева о яктан кичүгә чыгып, тәнәфес вакытында ашарга мөмкин була иде. Ризык ише нәрсәләрне гардеробта астау калдырмыйсың. Барыбер чыгып кирип йөрергә мөмкинлек бар иде. Монда юк. Беләсезме, телефонны кайбер тапшыруларга шулай алып кирергә ярамый. Менә гардеробчысы да әйтә, ничек сез менә теге ашыйсы килә торган кеше буларак булай мондай съемкаларга йөрисез ди. Ничек инде мин 13 сәгать буе бер тапкыр да ашамаска тиеш, или бер тапкыр гына ашарга тиеш. Менә минем ул башыма сыймый. Менә монда дөрестән дә теге кешенең ихтыяҗлары, ашыйсы килү теләге вообще исәпкә алынмый. Менә син теге мал шикелле, малны куып кертәләр. Шушындай бер уҗымга дип әйтимез. Менә шунда кушылган эшеңне карышмыйча үтәргә тиешсең. И шуннан соң Аня әйтәм, кемнәндер рөхсәт алып, язып миңа бирделәр. Интернетта һәм ВКонтактеда буа кызлар төркемендә кем бу, каян килеп чыккан егет, кем тәрбия биргән, тегеләй булай дип начар сүзләр сиптерүен дәвам итәләр. Билгеле, мине белмәүчеләр күптер, чөнки мин матбугатта, журналистикада 2010-15 елларда актив эшләдем. Шуннан соң мин күләгәлә калдым. Шуңа күрә мине белмәүчеләр байтак, гомумән белүчеләр сирәк дип әйтүем. Гомумән мин кем? Һәм гомумән минем менә шуның ише концертларга рецензия бирергә, фикер белдерергә хакым бармы? Фикер белдерергә теләсә кемнең хакы бар. Менә бу видеоны караган кеше һәркем үзенең страничкасында, яисә үзенең мәйданында фикер белдерергә хакы бар. Һәм моның өчен синең белемең бармы? Син кем? Син музыкаль критикмы? Дип бәйләнергә хакы юк. Шулай итеп, минем үземнең беренчедән блогер буларак фикерем бар. Икенчедән, мондай бәя чыгарга хакым бар дип уйлыйм. Ни өчен? Чөнки башлык бала чактан мин белем алып чыктым Чаллыдагы атаклы балалар театр сәнгать мәктәбендә. Безнең искитәрлек җитәкчебез Рабига апа Гыйзатуллина, сез аны Афира Гыйзатуллинаның бер туган сеңлесе буларак та беләсездер. Менә безнең тулы канлы театр мәктәбе иде. Безнең анда сәхнә осталыгы да булды, сөйләм теле дә булды, грим осталыгы, күп менә һәр якка безгә белем бирелде. Без ел сайын спектакльләр чыгардык. Безнең Аллагы шикелле, Каз канаты кебек фольклор юнәлешендәге тамаша түгел инде спектакльләр дә булды. Аннан башка да безнең театр шушы спектакльләрне Татарстан Яңа Гасыр телеканалыннан килеп төшерделәр. Тамчы тапшыруны күчтән күрсәттеләр. Әгәр дә без начар спектакль чыгарган булсак, безне бөтен татар халкына күрсәтерләр иде микән? Әле аның өстәвенә без күп кенә фестивальләрдә катнаштык. Төркиягә кадәр барып җиттек. Мин шәхсән Алтын битлек фестивалендә, Төбәкара фестивале театр коллективлар арасында үзе театрган фестивальдә иң яхшы ир-ат ролен башкаручы кеше буларак танылдым. Бу бер. Мин тәмамладым Чаллыдагы атаклы Пушкин исемендәге лицейны. Минем рус теленнән бердәм дәүләт имтиханына 100 балл алырга нибары 1 балл җитмәде. Аннан кала мин бөтен Идел буендагы
зур хөрмәткә лаек һәм атаклы Казан Федераль университетының журналистика факультетін тәмамладым. Тәмамлап чыктым аспирантураны. Аннан соң шактый гына басмаларда каләм чарладым һәм аннан соң Татарстан Дәүләт Советында эшләдем. Фәрит Мөхәммәд Шыңга янәшәсендә пресс-службада, матбугат хезмәтендә. Фәрит Хәйлулловичка эшләнгән милли проектларда, милли юнәлештәге эшләрдә шулай ук минем өлешем шактый булды шушы еллар дәвамында аның белән эшләү чорында. Аннан кала Дәүләт Советында эшләгәндә мин Россия Федерациясе Дәүләт Думасы телевидениесе оештырган укуларда катнаштым. Ягъни җәмәгать, менә шушы фактлар, мин башка вак төякләрне әйтеп тә тормыйм, ләкин менә шушы фактлар, минем кем икәнлегемне күз алырга бераз мөмкинлек бирәдер дип уйлыйм. Бу бердә менә кемдә әйтергә мөмкин, бу масая җәмәгать, бу бернинди масая түгел. Бу менә мин сезгә фактлар гына китердем үземнең биографиядан һәм әйтергә телим, минем шушы тамашаларга менә тырнак өче кадәр генә дә бәя бирергә хакым бардыр дип уйлыйм. Әгәр дә хакым юк дип уйлыйсыз икән, сез шулай ук комментарийда бу турыда яза аласыз. Сүгә дә аласыз, мактый да аласыз. Беләсез, мин аны үземнең шәхесемә кабул итмим. Менә мин блогер, мин журналист, мин үз эшемне башкарам, аны кабул итү-итмәү сезнең эш. Ләкин дәлилләр белән китерелгән фикерләргә мин һичшиксез колак салам. Сез бит әгәр дә караган булсагыз, Малыш шоуның тапшыруына икенче тапкыр баруым турындагы видеода миңа ниндирәк комплимент ясаган. Әйдәгез шушы үзекне карап китик әле. Утырам мин шулай, запись башланырга 5 секунд кала, Малыш шоу миңа карады да ерактан: "Мужчина с трупоподобным лицом" ди. Мин аптырап киттем. Монда тамашачылар арасында гел хатын-кызлар гына, шуңа күрә мин әйтәм: "Минме?" дим. "Да, вы" ди. Янәсе мин инде кирәгенчә елмаймын. Бит әле төшерә башламадылар тапшыруны. Нәрсәгә мин инде әле җитмәсә безнең бит инде 3 сәгать ярым тоттылар. Эшсез әйме? Билгеле, безгә акча түлиләр, түлиләр икән, димәк без аны тулысынча эшләргә тиеш. Елмаерга да тиеш, кулда чабарга тиеш, ягъни нәрсә кушалар, шуны эшләргә тиеш булабыз. Монда мин аптырап киттем. Ярамый әйтеп елмайган булдым инде дурак шикелле. Менә шулай җәмәгать, мин трупоподобный кыяфәтле кеше булып чыгам Малышевның күз алуы буенча. Кайтабыз Мясниковның тапшыруына. Беләсезме, анда сине трупоподобный дип атату гомумән бернинди тискәре фикер һәм караш белдерүче булмады. Анда менә алып баручыдан башлап, Мясниковтан башлап, һәм анда идән юучы дип әйтикме соң, анда менә төшерү төркемендә кемнәр бар, беркем тарафыннан да бернинди кырын караш сизелмәде. Киресенчә, анда һәр вакыт менә шундый бик зур ихтирам белән, игътибар белән сиңа карыйлар. Безнең администратор Аня, менә минем бер заман кичке 7-дә әле кайсы дизер җирендә әйтәчәкмен бер репортажның. Шулкай начар була башлады. Әйтәм, ашатуы да бер тапкыр гына булды. Минем шикәр төшә башлады. Белмим, сезнең шикәр төшкәндә үзегез ничек хис итәсез? Мин җәелеп төшәм, бер нәрсә башта эшләми. Ул миңа шул чак әйтә: "Әйдә, мин 15 минуттан чыгарам, менә без бер рубриканы яздырганнан соң. Әлегә менә нәрсә бирим ди? Конфет бар ди, шикәр, ипи телеме бар." Менә шулай дип башка тапшыруда әйтүләреннән мин бик шикләнәм. Шуңа күрә монда кешелекле мөнәсәбәт булды һәм менә шуның өчен бик зур рәхмәт әйтергә әйтәсе килә. Дуслар, репортажның ахырына килеп җиттек. Бетәргә тиеш иде 21 сәгать 30 минутта. Ахыр чиктә бетте 20 сәгать 30 минутта һәм 20 сәгать 46 минутта менә хәзер чыгып киләм. Сезгә барыгызга кызыктыраймы, күпме акча эшләгәнем? Менә 1500 сум бирделәр. 14 сәгать булырга тиеш, ахыр чиктә булды. Ничә сәгать була инде? Була 13 сәгать. Озын сүзнең кыскасы, җәмәгать, мин бүтән монда килергә җыенмыйм. Монда бу рәвешле акча эшләүчеләргә Алла ярдәм берсен. Шулай итеп, җәмәгать, килеп җиттек иң яраткан рубрикаларның берсенә. Иң яратканы дисәк тә була, акча санаганны ярата. Кесәгә керде 1500 сум. Шулай бит. Ашауга туттым мин 330 сум. Теге иртән алган әйберләрне вакытчыларын санап тормыйм инде. Үзегез бәлки чамаларга мөмкинсез. Ләкин минем якын достым, журналист Гүлнар Шәмси бер көнне шалтыратты да әйтә: "Ленар, син бит дөрес санамыйсың ди чыгымыңны. Чөнки юл хакы саналмаган бит ди." Килешәм һәм бүгенге көннән Тишек ТВ сәхифәсендәге керем чыгымнарда юл хакында исәптә тотачакмын. Бер якка метрода тройка дигән карта белән
юл хакы 57 сум. Шуңа күрә бер якка 57 сум булгач, икенче якка 57 сум, менә килеп чыга 114 сум. Менә 114 сумны кушабыз 330 сумга килеп чыга 444 сум. Матырсаң шулай бит. Бу килеп чыга безнең чыгым. Кирде кесәгә 1500 сум, 1500дән алабыз 444 сумны, һәм килеп чыга 1056 сум. Бу минемчә иң зур керем алган тапшыру шушы тишектә вә сәхифә кысаларында. Чөнки моңа чаклы мин эшләгән акчаны ашап бетерә идем. Хәзер кайтып барам өйгә һәм кайбер уйланулар белән сезнең белән бүлешәсем килә. Без кул куйдык, аны алып төшереп алдым. Шундый бер кәгазьгә документ дип әйтикмисең. Анда янәсе мин шушы тапшыруда күргән белгәннәрне күрсәтергә тиеш түгел дигән пункт бар һәм янәсе теге хәзер күрсәтермен, аны күрерсез. Менә мин уйлап торам, әгәр менә шушы төшергән видеоларны күрсәтсәм һәм ул дөньяга чыкса һәм кем белә шушы Мәскәүнең тапшыруның продюсерлары күрсә моны, алар мине судка бирергә мөмкин микән, юк микән? Менә беләсезме, мин бер караганда әхлак нормаларында монда переступая булып чыга инде. Гафу итегез, башы эшләми татарча сөйләшергә һәм татарчага аударырга переступая өчен шушы чикне узан булып чыга. Һәм хукукы яктан. Бер караганда мин инде блогер, алар бит махсус кешеләр дә бар, кстати. Менә мин башта бер урынга утырдым, аннан төшереп булмас шикелле иде. Яңа ел чыгарылышын төшердек анда. Барып шыбырткан төшерә алдым. Аннан соң мин әйтәм, утырдыгыз әле мин иң арткы рәткә, анда баскычлап шулай утыртканнан халыкны. Мен әйтәм шуннан чөнки беренче кая утырдым, икенче рәттә минем уң якта да, сол якта да өстәлә күрше фәлән бар иде. Һәм алар мен әйтәм күрсәләр, сатарга мөмкиннәр мине безнең администраторга Аняга. Шуннан соң мен әйтәм артка утырдыгыз әле дидем дә, беренче чыгарылыштан соң Аняга мен әйтәм шуты алда утырып бардым, әйтәм анда бит кеше күз алдына камералар төшә, шуңа күрә теге бик яхшы тотарга кирәк безне. Артка барып утыргач бераз расслабон бар. Һәм мин артка утырып бераз төшерермен дип уйлаган идем. Но не тут-то было. Монда әле, кстати, студияда ике кеше бар. Ул яшьтәге бер апа һәм бер абзый. Алар иң үз күрәткә утырып, бөтен халыкны күзәтәләр һәм кем ничек теге дөрес утырмаса, я фотога төшерсә, сразу замечание ясыйлар. Мин артка утырган, бу абзый килде, миннән дә өстәрәк рәткә менеп утырды. Шуңа да карамастан барыбер төшерү җаен таптым. Шулай комментарийлар арасында әйтүчеләр булды. Нәрсәгә йөрисең син ул тапшыруларда зарланырлык булгач, җәмәгать, минем төп эшем һәм төп коралым ул мәгълүмат һәм мәгълүмат җиткерү. Ягъни мин үземнең фактларым һәм эмоцияларым аша сезгә җиткерәм, менә үземнең күргән әйберләрне. Ягъни сез инде бөтен вакыйгаларны минем күзем аша күрәсез. Шуңа күрә әгәр дә эмоциялар булмаса, бу сезгә карау кызык та булмаячак. Бу үзенә күрә бер теге математика шикелле генә булыр. Мин сезгә саннарны китереп чыгарсам. Акчаны шушы тапшыруларга килеп, менә 14 сәгать утыручылар алдына мин башыям һәм мин сокланам олы яшьтәге кешеләргә, пенсия яшендәге кешеләргә. Менә ничек алар түзәдер? Менә мин яшь кеше, мин түзә алмадым, әйтәм бит. Алар бернинди карашмыйча, нитмичә, ничек менә көннең башында утырдылар, ахырга кадәр бернинди зар белдермичә, тыныч кына, әйтәм бит, утырдылар. Беләсезме, иң ялкыта торган әйбер ул эш түгел, киресенчә эшсезлек. Менә сәгатьләр буе бер урында турып, басып. Шуңа күрә тамашачы булып бер дә җиңел нәрсә түгел. Ул без телевизордан гына күрәбез, кешеләр елмая, кул чаба һәм бүләкләр ала. Юк. Кадр артында җәмәгать, мин инде үзем дә сөйлим, кадрларым белән дә күрсәтәм, бу эш бер дә җиңелләрдән түгел. Мин исә бу зарлану түгел, әйткәнемчә, бу сезгә шушы бөтен атмосфераны җиткерергә омтылу. Иртәмне беләсезме? Шушында һәм менә шушы автобуслар белән башлаган идем. Шушы автобуслар белән тәмамлыйм да. Менә алар барысы да үз урынында. Урысча әйтәләр бит, место встречи изменить нельзя. Юк, әйтүемчә, бу минем разведкага баруым булды. Аңладым. Никадәр дә җиңел булмаганын бу эшнең. Һәм гомумән, эшнең ул җиңел юктыр, әйме? Бардыр ул эшнең рәхәтлек менә китерә торганы һәм китерми торганы. Бер кешегә рәхәтлек китерсә, икенче кешегә ул китермәскә мөмкин бит. Шуңа күрә ул менә шушы сиңа тиешле ачкычны йозакка туры килә торган. Һәркемнең үз ачкычыдыр ул, әйме? Сау саламат булыгыз. Пока.